Hayırlı erте, Tatarstan Devlet Televideniyesinin milli tapşırılar hizmeti Tatar tilindagi tapşırıların başlap jibere. Tur efir studiyasında Gülnaz İbrahimova bizning bugungi çıkarılışta. Respublika Prezidenti programmalar fermerlarga maqsadchan bo'lishi. Mamadish rayonidan Zaripovlar oilasining ko'rkam ishlari. Kukmara rayonining kishki fermer xo'jaliklari kooperativga birlashdi, sig'imlarni kimituvga erishdi. Kitaplarda xotin-qizlar yozmishi kitob ochdim sahifasi nindi yangi bosmalar taqdim etdi. Яңалыклар чыгарылышын сөйүнүчлүү хабар белән башлыйбыз. Яңа ел елларында Татарстанда барлыгы 446 бала туган. Шул исәптән 257 малай һәм 189 кыз. 1900 граммлы беренче кыз бала Казанның медицина университеты клиникасында дөньяга аваз салган. Кукмара районы терлекчеләре бердәм эксперимент үткәрде. Кеше фермер хуҗалыклары кооперативка берләшеп, бер комплекста үзләренең мини-сөт комплексын булдырды. Бу чыгымнарны сизелерлек киметергә мөмкинлек бирде. Әлеге яңалыкның беренче нәтиҗәләре турында киләсе сюжетта. Поэтому, соответственно, очень интересный проект. Шура авылынан ерак түгел, сыйырлар фирмасының беренче конструкцияларын төзи башлагач та, фермерларда кызыксыну арта. Проект инициаторы Алексей Леонтьев шәхси хуҗалыкта сыйыр асрауның ни өчен җиңел булмавын дәлилләй. Мини-молочный парк деген проектны без инде тормышка ашырга уйладык инде 21 елда. Без инде бу проектны президентка август айында тәкъдим иттек. Төп моның мәгънәсе авылдан читтә булган площадкада бу инде берничә 4тән дә ким булмаган ферма куеп, шунда кооператив составында бергә сүз җитештерү. Моның инде беренчедән инде бәйләүсез булгач сыерлар, монда инде эш оештыру җиңелрәк, кооператив инде терлекләрне көндәлек монокорм белән тәэмин итүне үз өстенә ала, һәм инде көндәлек сөт урнаштыруны тоже үз өстенә ала. Яңа схеманың асылы гади. 6 байшы бер территориядә 25 башка исәпләнгән ферма төзи. Аларның бурычы сыерларны тиешенчә тукландыру, барлык җитештерү чыгымнары һәм баланслы азык китерү кооператив җитәкчелеге бурычы. Фермерлар бер трактордан, бер ветеринария табибы, ясалма ырыкландыручы хезмәтеннән чиратлы файдалана. Бу сөтнең үз кыйммәтен сизелерлек киметә. Тагын бер өстенлек малларны бәйләмичә асрау. Хәзерге вакытта бөтен республика авылларында сыерларны киметүне исәпкә алсак, без инде менә шушындый проектларның булуларын бик актуаль һәм инде җирлек өчен бик оптималь шундый площадка дип күз алдына китерәбез. Әлегә 2 ферма гамәлдә, тагын 4-се быелгы җәйдән эшли башлый. Кооперативта мондый схема буенча сөт җитештерүнең отышлы булуына инанганнар инде. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгареев, Филдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Мамадыш районунан Зариповлар гаиләсенең максатын тормышка ашырырга президент программасы ярдәм итте. Алар дәүләт ярдәме белән заманча сөт комплексын төзеде. Анда сөт җитештереп кенә калмыйлар, сөтне эшкәртеп, акмай, каймак, хәтта сыр да ясыйлар. Уңган фермерларның күркәм эшләре турында киләсе репортажда. Күп балалы Зариповлар гаиләсенең дан шәһрәте тирә-як авылларга да таралган. 2010 елда Лаиш районында яшәгәндә шәхси хуҗалыкларында эш сыер асрыйлар. Ул чакта ук инде Эдик Зарипов туган төбәге Мамадыш районына кайтып яшәргә хыяллана, җир һәм техника сатып ала. Республика президентының яңа эш башлаучы фермер программасы буенча Зариповлар грант аткан. 40 баш савым сыерга исәпләнгән заманча ферма төзегән. Сөт җитештереп кенә калмыйлар. Йогурт, каймак, эремчек, сырны да үзләре әзерләп, Мамадыш халкына саталар. Бүтән уй-хыялым белән инде үз ягыма, үзем туган авылга кайту булды минем. 10 ел буе шул хыяллар белән яшәп, әкренгәннәре шушында Мамадыш районында үземнең туган авылда җирләр алып, начинач фермерда катнашып 5 миллион грант тоттык. Шул ук елны яңа ферма күтәреп чыктык инде.
Гаилә башлыгы тракторда, комбайнда, ремонт стаханәсендә үзе эшли. Хатыны сөт комплексы эше өчен җаваплы. Гаиләдә 5 бала, кичкенәсенә ни бары ярты яшь кенә әле. Балалары әти-әниләре үрнәгендә эш сөяргә өйрәнеп үсәләр. Фермерларның киләчәге ышанычлы кулларда дип әйтергә тулы нигез бар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгареев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Республикабызда дөнья масштабындагы проблемага игътибар юнәлтүче китаплар басылып тора. Хатын кызның язмышы фаҗигага әйләнә икән, без ахыр заманга якынлашмыйбызмы? Җайсыз темага роман язарга нәрсә тәрә? Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исәнмесез. Вакыт дигәнең үзлексез ага да ага. Вакыт агышының мәңгелек асылы туу, яшәү, үлем. Һәр кеше үзе бер дөнья. Гомер буе халкыбызның теленә, мәгърифәтенә хезмәт итүчеләрнең пандемия афәтле бакыйлыкка күчүе зур югалту. Казан Федераль университетының филология факультеты деканы кафедрасы мөдире, милли әдәбиятлар белгече Җәмил Сафиуллин истәлегенә багышланган китап дөнья күрде. Китапны аның шәкертләре төзегән. Эмиль Галимович Сафиуллин беренче буларак бездә Казан университетында эшләгәндә ул чагыштырма методны тәкъдим итте. Китапка Җәмил Сафиуллинның төрле елларда язылган фәнни хезмәтләре кергән. Галим турында хатирәләр урын алган. Әлеге басмада ул вакытта проректор булган Миркасым Госманов заманында татар журналистикасын җитәкләгән Флорид Агзамов, Татфак җитәкчесе Тәлгат Галиуллинның университетта милли җанлы иҗтимагый эшләре хакында искә алына. Аларны 4 декан шул тикле акыл иясе. Һәм менә зур теге университетның зур советларында мин анда шактый ширин булып утырдым. Шушы вакытларда алар күбәюне хәл итә. Әмма хәл иткеч сүзне Җәмилгә әйтәдер. Җәмил Сафиуллин татар шагыйрьләре әсәрләрен рус һәм Европа шагыйрьләре иҗаты белән чагыштырып, аларның милли үзенчәлекләрен күрсәткән галим. Зур акыл иясе булуына карамастан, ул бик тыйнак, үзеннән соң калын китаплар калдырмаган. Тукай яшәгән еллардан ераклашкан сайын аның иҗаты тирәнрәк ачыла бара. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты 3 томлык басма нәшер ителү шуның матур мисалы. Бөек шагыйребез турындагы мирасны барлаганда яңадан-яңа мәгълүматларга тап булабыз. Әлеге хезмәт 2017 елда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Тукайны өйрәнү фәнни юнәлешендә башкарылган күләмле проект кысаларында тормышка ашырыла. Безгә бик мөһим иде Тукайны менә нәкъ татар дәрьясендә, татар мөхитендә күрсәтү. Без бу проектны милләтләр эше буенча федераль агентлык үткәргән ключевое слово конкурсына да тәкъдим иткәнек һәм Аллага шөкер, менә күптән түгел генә бу проект анда беренче урын иң яхшы фәнни проект номинациясендә лауреат булды. Яңа басмада китерелгән материаллар архив чыганакларына, хатлар, истәлекләргә нигезләнә. Тукайның тормыш һәм иҗат юлын шул чор милли мәдәнияте белән бергә күзалларга мөмкинлек бирә. Татарстан фәннәр академиясе галимәсе Дания Захидуллина Тукай мирасының гуманитар фәннәрдән аерылгысыз булуын искәртте. Аның әсәрләренә шын мәгънәсендә филологик анализ да ясап, татар һәм рус телләрендә шундый китап нәшер итү турында хыялланганнардыр. Һәм менә безнең гуманитар фәнебездә 21 гасырда шундый китапны нәшер итү мөмкин булды. Проект Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев фатихасы белән 1000 дәнә нәшер ителде. 3 томлык басма мәктәпләргә, уку йортларына, китапханәләргә таратыла. Татар китабын заман шартларына яраклаштырып, укучыга җиткерү өчен нинди генә ысуллар уйлап табылмый. Алар арасында укучыга кисә китабын тәкъдим итү проекты да бар. Татмедиа бинасында ачылган әдәби кафеда ел буе бер артлы кисә китаплары тәкъдим ителде. Айруча Казан утлары журналы авторлары белән даими таныштырып бардык. Чираттагысы Сәхнә журналы тәкъдим иткән Хур кызлары романы. Мин язучы, дөньяда иң көчле моторлык, иң зур моторлык ул татар кызы дигән моторлык. Ләкин бу гына түгел, татар кызы дигән горурлык та бар. Моңа аның сафлыгы да керә.
Ondan başka əxlaqi yaqlar da kirə. Olaysa hazır tatar kızlarının nikahtan kadar saflığı gün üzek değil. Это не модно деп просто жібереді, емес? Ауропадан шундай bir хлам, шир ұрғылып кірді, емес? Нешегенде әхлақсыздық, ойды әхлақсыздық тоқағылы тұрды, емес? Роман міне шулар қапында. Китапның тышыннан ук аның каршылыклы отамага ия булуы сизилә. Хур кызлары романы киң җәмәгатьчелектә дөнья масштабындагы проблемаларны күтәрә. Темасы җайсыз булса да, чын барлык, ширин яшергән, үлгән дип өйрәтә халкыбыз мәкале. Күренекле мәгърифәтче Каюм Насырый 19 гасырда 25 ел дәвамында календар дип аталган басма төзеп чыгарган. Һәр ел сайын дөнья күргән әлеге өстәл календары сүзгә сусаган, китапны хөрмәт иткән халкыбыз өчен кирәкле мәгълүмат чыганагы булган. Совет чорында календар чыгару дәвам иткән. Кичкенә энциклопедиягә тиң басма 2005 елдан тукталып торган. Быел Татарстан китап нәшрияты бу эшне яңадан башлап җибәрде. Хәтерләсәгез, үз вакытында әле совет чорлары дип әйтик, бу численник яисә числолык дип тә әйтүчеләр булды бу календарьны. Ул безнең һәрбер авыл йортларыбызда, һәрбер йортыбызда кадакта эленеп сакланган календарь инде. Шуңа күрә безнең бу продукциябызда халыкка хуш килер дип өметләнеп торабыз. Иң яхшы бүләк ул китап. Туганнарыгыз, дусларыгыз быел китапсыз һәм бүләксез калмасын. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Буа районының тагын бер авыл тарихы язылды. Яңа китапны тәкъдим итү чарасыннан махсус репортаж. Ковидтан, грипптан ничек сакланырга актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауил Вәлиев. Килдурас, заман һәм кеше өр-яңа табадан төшкән китап нәкъ шулай атала. Яңа басманы тәкъдим итү кичәсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Ширки Килдураз авылының мәдәният йортына килүче кунакларны әнә шулай гармоннар сайратып каршыла җирле үзешчәннәр. Ул арада халык та җыелды, кунаклар да түрдә. Ширки Килдураз авылы җирлегендә дини тәрбия бик борынгыдан килә. Шуңа да Килдураз имамнары тарихына аерым бүлекчә багышланган. Шулай ук Татарстан күләмендә танылган Шәриф Хөсәенов, Вахид Хаков һәм башка бик күп шәхесләр турында язмалар урын алган. Әле күпмесе китап туплаучы Рәшид Фәсхетдинов тарафыннан барланган. Алар арасында очкычлар конструкторы Рим Әхмәдуллин, ел кешесе буларак танылган хирург Илдус Гомәров та бар. Менә һәрбер адам баласының ни өчен бу дөньяга килгән дигән сорауга күп кешеләр җавап таба алмыйлар. Мин дә шуның өчен сорау үземә үзем бирдем. Аның җавабын әле бүген дә белгәнем юк. Шуңа күрә уй килеп төште шәҗәрә ясарга әти ягыннан. Шәҗәрәне өйрәнә башлагач Рәшид Фәсхетдинов нәселенең 16 гасырга кадәр тарихын барлый, нәсел агачын төзетә. Бер башлангач мавыгып китә күрәсең, ул вакытта күмәк хуҗалык җитәкчесе булып эшләгән, туган төбәге өчен җан атып йөргән Җәүдәт Хөсәенов та китап ясыйм дип канатландырып җибәрә. Тормышта шулай ул, мәгънәле эш, файдалы киңәштән башлана. Мин шуннан янып киттем шул уй белән, ислам галәхмәс белән моның турында сөйләштек без. Onlar şimdi yoktaşlar cemiyetinde İrik Münir'de onun bir 3-4 tapkır kalalık idarede. Kitapны тәкъдим итү барышында Ирек Закиров Буа якташлык җәмгыятенең китап әзерләп бастыру эшчәнлеге белән дә таныштырды. Соңгы елларда без Борхан Шаһидигә багышланган китап чыгардык. Буа мәктәпләренә багышланган китап чыгардык. Һәм инде соңгы елда бик зур эшләнде Буаның энциклопедиясын чыгару буенча. Инде менә бүгенге тәкъдим ителә торган китап Килдураз турындагы китапны безнең якташыбыз Рәшид Фәсхетдинов оештырды һәм эшләп чыкты. Ул аның үз гаиләсе генә турында түгел, китапның бәясе, кадере шундадыр.
Ул үзенең гаиләсе һәм шәхсәт үзе турында гына язмады, авылның эшчәннәре, авылның кешеләре турында, авылның тарихи шәхесләре турында язды. Шуңа күрә миңа калса бу китап бик җылы кабул ителәчәк. Китапның төп авторы Илшат Хәлиуллин буа яғы авыллары тарихы белгеченә әверелде дисәк тә ялгышмабыз. Килдуразга кадәр Әлки авылы турында язган иде. Гомумән шушы төбәккә багышланган җыенысы дистәгә якын китап авторы. Илшат Хәлиуллин фикеренчә, борынгы тарихлы, төрле традицияләргә бай булган авылдан гына берсеннән-берсе укымышлы, зыялы шәхесләр чыга. Бер төптә булып тупланып яшәгәннәр алар. Бәлки шуңа күрәдер дә теге ничек дип әйтим, кан кушылулары манда, кан алмашынуы, төрле җирдән килгән алар беттеге һәрберсе ниндидер бер профессия яки янда ниндидер һөнәр ияләре булган, инде өйләнгән читаулардан килеп или яки янда килеп булып төшүчеләр. Бәлки шуңадыр да моннан шәхестәр бик күп чыккандыр дип уйлап куйдым мин. Менә шундыйрак инде кыскасы. Бүгенге көн иртәгә тарих дибез, әлеге китап үз эченә гасырларны сыйдырган. Дөрес, Килдурас авылының атамасының чыгышы күптән билгеле. Ул нигез салучы кеше исеменнән алынган. Кан эчүче бөҗәк Ширки каян килеп кушылганын төгәл белүче юк. Моңа кадәр Ширкин фамилиялы алпавыт яшәгән. Шуңа бу тирәдәге авыл исемнәренең бер өлеше Ширки дип аңлатыла иде. Помещик алпавыт белән монда бәйләнеш була алмый. Бу фараз гына иде, мин аны кабул итмәдем. Шуңа күрә Ширкин сүзе ул кабила исеме, рух исеме дип уйлыйм. Ул рух исеме бәлки бәйле булгандыр. Менә монда җирәк түгел генә Касыйм ханлыгы булган безнең, Нугай урдасы булган. Бәлки Нугайлар белән мөнәсәбәт булгандыр. Әйтер сүзем бар дип аталган бүлекчә Мәхсүмә Галиева көндәлекләренә нигезләнеп язылган. Ләкин авыл тарихын тирәнтен язу өчен әлбәттә фәнни җирлек кирәк. Кемдер нидер сөйләгәннәр белән генә тарихны барлап булмый. Килдурас авылы тарихына багышланган 582 битлек китапны Илшат Хәлиуллин еллар дәвамында архив документларын өйрәнеп, тарихи чыганаклар белән раслап яза. Рәшит табылган материаллар башлангыч булды инде, тапкан анарында Казан да архивларда отырга туры килде. Теге раскулачиванияларны, авыр юл материалларын укырга дөрес әйткәндә. Килдурас авылы белән бергә халкыбыз язмышын чагылдырган әлеге китап киләчәк буын өчен тарихи дәреслек. Шуңа да беренче итеп китаплар балаларга бүләк ителде. Вакыт тиз уза. Тарихи изләр, тарихи шундый һәйкәлләр булмаса, китап, бүтән төрле иҗади эшләр белән без милләтебезнең тарихында начаррак белер идек дип уйлыйм. Шуңа күрә бик әһәмиятле, бик кирәкле, бик урынлы буенга чара дип саныйм. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Казанда корда волейбол буенча ярышлар узды. Динамо Татарстан командасы уенчыларын көннең салкын торуы да куркытмады. Уенчылар биатлончылар кебек, баш киеменнән перчаткалардан иде. Һава температурасының түбән булуы, аяк астындагы кар волейболчылар уенына үзгәрешләр кертте. Башка кагыйдәләр дә бар. Мы не можем играть Без һава температурасы 15 градустан түбәнрәк салкын булганда уйный алмыйбыз. Уенчылар аяк киемнәренә шлиплар кия. Бу тайгак карда игылмаска булыша. Спортчылар классик волейболны 5-шәр кеше, пляжда 2-шәр, ә карда 3-шәр кеше уйныйлар. Бу үз кагыйдәләре булган аерым дисциплина. Бердәмлек һәм команда рухы һәр вакыт булырга тиеш. Здесь мы хотим как-то немножко повлечь именно... Монда без нәкъ менә Казанны һәм гомумән Россияны җәлеп итәргә телибез. Бу турнирларда күбрәк команда катнашсын иде. Карда волейбол уйнауны популярлаштырырга телибез. Бу осталыкны тагын да арттырырга булыша. Карда волейбол уйнау әле яңа спорт төре. Татарстан командасы 2018 елда җыелды. Кыска гына вакыт эчендә берничә медаль яуларга өлгерделәр. Декабрь азагында илнең иң көчле командасы исеменә лаек булды. Цель нашей команды сейчас... Безнең команданың максаты беренче Европа чемпионатына, дөнья чемпионатына эләгү. Һәм әлбәттә инде Олимпия уеннары бу безнең иң зур хыялыбыз. Киеренке спорт көрәше, күтәренке кәеф. Уен Киеренке узды. 2-0 исәбе белән өлкәннәр командасы җиңү яулады. Айзилә Батырханова, Гүзәл Зәйнәкова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстан радиосының яңа көн тапшыруы турыдан-туры эфирында Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауль Вәлиев коронавирустан, грипптан, башка салкын тию ауруларыннан саклану, прививка сату буенча көнүзәк сорауларга тукталды. Радио тыңлаучыларының ковидка каршы прививка сатуга кагылышлы сорауларына җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Рауль Шамилевич, хәерле иртә.
Xeyirli teysemisiz. Соңгы араларда эпидемиологик вазгыять тагында кискенләште. Грипп, башка салкын тию авырулары белән ковид арасында нинди аермалар бар? Бүгінгі күнде ayırmalarını tabu bir şeytin uz vaxtında biz izledirik gripnin inkubasyon periyodu 1-2 gün, Covid'nin 12 günü xatırlayıp etedirik. Bugünkü günde Covid mutatsiyalar arkasında xadir uzgerdi de, şunun için indi Covid'nin de inkubasyon periyodu 3-5 günü xatırla kıskardı. Şunun için bu çırakta indi biz aytamiz, onların ayırması tabu xadir şitinledi birden. İkinciden grip avruğu kisetkine temperatürü 38-39-40'a ko'tariladi mümkün. Covid vaxtında ol ko'p vaxtda mana biz aytamizda viruslu infeksiya şekilligine uzara mümkün. Qaysi vaxtda tamoqlar ağrıra mümkün. Qaysi vaxtda kishilarning ish ketuvi bo'lar mümkün. Shuning uchun Covid'ning turli formalari bo'lar mümkün. Ham endi bu chiraqda grip bilan Covid'ning ayirmasi o'zgardi deb aytiblar. Shuning uchun ko'p vaqtda PCR diagnostika bilangina aytib bo'la bu kishida durustanda Covid, bu kishida grip deb aytib bo'la. Нинди хроник авырулары булган кешеләргә ковидтан прививка сатырга ярамый? Менә инде bu очракта biz әйтә алабыз, әгәр дә кешедә аллергия бар икән, аллергияның да инде авыр формалары дип әйтеп була. Дөрестән дә ул кешеләргә прививка ясауны тыйларга тиеш, һәм инде ул үзләренең табибларына мәрәҗәгать итеп, шулар белән киңәшләшеп кенә ул прививканы ясарга тиеш. Бердән. Икенчедән, инде әгәр дә аңа прививка ясарга ярамый икән, ул вакытта күбер инде әгәр дә ул өлкән кешедә икән, ул вакытта аңа инде кешеләр күп булган җирләргә барырга тыйларга кирәк. Күбрәк инде өйдә утырырга дип әйтәбез инде. Шушы эпидемия вакытында кешеләр белән аралашырны тыярга кирәк дип. Ковидтан прививка ясатканда гел бер үк төрле вакцина кулланыргамы, әллә башкасына алыштырырга да ярыймы? Бүгінгі күнде түрлі вакциналар белән кулланырга мөмкин. Шуның өчен әгәр дә инде кеше авырган икән, ләкин үз вакытында ул менә Эпивак корона, Яковивак дигән вакциналар белән вакцинация узган икән, аларга шушы Спутник Лайт белән кулланырга мөмкин. Әгәр дә инде ул Спутник белән кулланган булса, аңа вакцинация беренче тапкыр узган булса, аңа шушы Спутник Лайт белән уздырып була, һәм инде бүтән вакциналар белән дә вакцинация узып була. Ковидтан саклану чараларына да тукталсагыз иде. Карантин мероприятиялар булырга тиеш дип әйтәбез. Инде күп вакытта кешеләр әйтәләр, менә инде ардык, инде 2 ел менә шулай төрле ограничениялар бар дип әйтәләр. Ләкин әгәр дә кешеләр үз вакытында бөтен вакцинация узган булса, әгәр дә безнең инде вакцинация узган кешеләрнең sonu 60% qilgani түгел 80-90% bo'lgan bo'lsa, endi bizning bu şirnin taralığına şiq qo'yilgan bo'lar edi. Shuning uchun yangadan endi qabatlab aytib bo'la, vaqtida kishi vaksinatsiya o'zgan bo'lsa, ul vaqtda ul og'risa da, onda ul og'ru yengil formag'idagina o'zarga mumkin deb aytamiz. Прививка сатып та авырган кешеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Прививка ясаган кешеләрдә, әгәр дә алар авырый башлый икән, алар күп вакытта алар җиңелчә генә формада уза, ул менә без әйтәбез инде шул ойырзы сымак кына, алар кайберсендә кичкенә генә температура булырга мөмкин, йөтәл булырга мөмкин, һәм инде авыр формада узган үпкә авырулары, үпкәдә таралу, авыруның таралуы zor түгел дип әйтеп була. Кайбер вакытта инде күбрәк өлкәннәр була икән, әгәр дә ул дөрестән дә бик каты йогышлы форма белән авырган кешеләр белән аралашкан булсалар, аларда да пневмония булырга мөмкин, андый авырулар хастаханәдә дәвалана. Шуның өчен без әйтәбез, вакцинация узарга кирәк, ләкин инде бүтән чараларында карарга кирәк, социаль дистанция булырга тиеш, маскаларны, гади маска гына түгел, biz әйтәбез инде менә аерым маскалар бар, аларның защита степени, FFP
FFP2, FFP3 дип әйтәбез, инде аерым формалар бар. Шулар белән күбрәк кулланырга тиеш инде. Һәм вакытында кулларны жуырга, еш кына кулларны жуырга кирәк. Һәм инде урамнан кайткачыннан борыннарны жуырга кирәк, авызларны чайкарга кирәк. Тәфсилле җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, безнең белән элемтәдә Идел буе федераль округының баш фтизиатры, Казан дәүләт медицина академиясенең фтизиатрия һәм пульмонология кафедрасы мөдире профессор Рауил Шамил улы Вәлиев булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка сатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.